Qazan Sili. Xayrlı gün, hürmetli radyo dinləyicilər. Başqalabızda gündüzгі saat 10. Siz Tataristan radiosu tapşılarını dinləyirsiniz. Hazır ixtibarınızga Şıngiz Aytmatovның birinci o'qituvchi isimli romani bo'yicha ishlangan radio postanovka taqdim etamiz. Olib boruvchi Els G'adilov. Rollarda Dushan, Nail Dunayev, Avul Sovet raisi Raul Sharafiyev, Altınay Süleymanova, G'aliya Bulatova, Bala Altınay Mas'uda Xayrulina. Qolgan rollarda G'abdulla Shamuqov, Ravza Xayretdinova, Ashar Shakirov, Gulsum Kamskaya, Najib G'aynullin, Asiya Xayrulina, Asiya Masagutova, Zarif Zakirov, Maryam Sulva, Dilus İlyasov, Ахтам Zaripov, Vera Minkina. Тапшыру магнитофон тасмасына 1963 елның гыйнварында язылган. Хәзер радио постановканың беренче кисәге яңгырый. Узган көз мин авылдан телеграмма алдым. Якташларым колхозның үз көче белән төзелгән мәктәп ачу тантанасына чакырганнар. Мин шунда ук кайтырга булдым. Туган авыл өчен шундый шатлыклы көндә өйдә утырып буламы соң инде? Бу көнне мин түземсезлек белән көттем. Хәтта юлга берничә көн алдан чыктым. Йөрермен, мин әйтәм, төрле нәрсәләр күрермен, яңа язмалар алып кайтырмын. Безнең авыл тау итәгендәге калкулыклардагы бер киң тигезлеккә урнашкан. Бу тигезлеккә бик күп тау башларыннан инешләр агып төшә. Авылдан өстәрәк торган калкулыкта ике зур тополь агач үсә. Мин аларны үземне белә башлаганнан бирле һәр вакыт күңелемдә йөртәм. Бу топольләр ниндидер үзләренә бер төрле. Аларның ничектер аерым телләре бар. Һәм шулай әйтергә яраса, үзләренә аерым шигъри бер җаннары бар шикелле. Бирегә ни вакытта гына килсәң дә, төннәме ул яки көндезме, бу ике топольнең ботаклары һәм яфраклары бер-берсе белән аралашып чайкалалар, төрле тавышлар чыгарып серләшәләр сыман. Бала чакта мин топольләр шаулавын тыңлыйдым да, куркуданмы, әллә шатлык хисләреннәнме, йөрәгем ярсып тибә башлый иде. Шушы туктаусыз лепердәшү аша мин элекке заманнарны күз алдына китерергә тырыша идем. Ул вакытта мин тик бер нәрсә турында гына уйламаганмын. Бу агачларны бирегә кем утыртты икән? Шушы агачларның тамырларын җиргә күмгән чакта ул кеше нәрсә турында хыялланган? Нәрсә дип әйткән ул билгесез кеше? Бу калгылыкта аларны ниндирәк өметләр белән кадерләп үстерде икән? Кайчандыр шушы калкулыкта мәктәп булган дип сөйлиләр. Без белгәндә иске мәктәпнең изе дә юк иде инде. Бала чакта мин берничә тапкыр аның һич югында хәрабәләрен табарга тырышып эзләнеп йөрдем, ләкин берни дә таба алмадым. Аннары миңа бу ялангач калкулыкны халык телендә Дюйшан мәктәбе дип йөртүләре дә сәер тыйла башлады. Һәм мин картлардан кем соң ул Дюйшан дип сорадым. Дюйшан кем ул дисеңме? Монда яши. Аксак сарыклар дигән нәселдән. Теге хат ташучы булып эшләгән Дюйшан карт түгелме ул? Нәкъ шул үз инде. Күптән, бик күптән булды бу хәл. Дюйшан ул чакта комсомолец иде әле. Әнә шул калкулыкта кемнеңдер ташландык сарае тора иде. Дюйшан анда мәктәп ачты, балалар укытты. Мәктәп димәсәң хәтере калыр. Исме генә мәктәп иде инде аның. Ай, бик кызык, бик сәер вакытлар иде шул. Ул чакта ат ялына ябыша алган, аягын өзәңгегә кигез алган кеше үзенә үзе түрә иде. Дюйшан да нәкъ шулай булды. Башына нәрсә килсә, шуны эшли торган иде. Хәзер ул мәктәптән калган бер ташны да таба алмассың. Тик шунсы бар, исме калды.
Мен әлеге күркәм кыяфәтле олы яшьтәге сакаллы кешенең кайчандыр комсомолец булуы, үзе аз белемле булуга карамастан, балалар укытуын һич кенә дә күз алдыма китерә алмыйм. Юк. Бу нәрсә минем башыма сыймый. Бу безнең авылда яшәп килгән күп санлы киятләрнең берседер. Тантанага чакырылган кунаклар арасында бала чакта безнең авылдан китеп, хәзер танылган академик булган Сөләйманова дигән хатын да бар икән. Миңа аның турында ул биредә 1-2 көн була да, аннан Мәскәүгә китә диләр. Академик Сөләйманова авылга мәктәптәге тантаналы җыелыш менә ачыла дигән вакытта килеп төште. Колхозчылар аның машинасын тәрәзәдән күреп алдылар да, барысы да урамга ташландылар. Таныганы да, танымаганы да, яше да, карты да аның кулын кысарга ашыкты. Ихтимал, Алтынай Сөләйманова булай каршы алуларын көтмәгәндер. Һәм минем уйлавымча, бераз аптырабрак калды. Алтынай Сөләйманова үз гомерендә тантаналы җыелышларда күп катнашкандыр. Һәм мөгаен аны һәр вакыт шатланып һәм зур хөрмәт белән каршы алганнардыр. Ләкин менә биредә, гади авыл мәктәбендә, авылдашларының ачык йөз белән каршы алуы аны бик шатландырды, дулкынландырды. Һәм ул ирексездән килгән күз яшьләрен яшереп маташты. Тантаналы бүлектән соң пионерлар кадерле кунакның муенына кызыл галстук бәйләделәр. Чәчәк бәйләмнәре бүләк иттеләр. Һәм аның исеме белән яңа мәктәпнең почет кенәгәсен ачтылар. Аннан мәктәп үзешчән түгәрәкләренең бик күңелле концерты булды. Концерттан соң мәктәп директоры безне кунакларны, укытучыларны, колхоз активистларын үзенә чакырды. Биредә дә Алтынай Сөләйманованың кайтуына шатланып бетә алмадылар. Аны кадерләп, иң түргә киләмнәр җәелгән урынга утырттылар, һәм төрлечә әйтеп, аңа хөрмәт күрсәтергә тырыштылар. Менә бер вакыт авылның бер егете килеп керде дә, хуҗага бер төргәк телеграммалар бирде. Телеграммалар. Иптәшләр, элек бездә укыган кешеләр яңа мәктәп ачылу белән котлыйлар. Каралы дус кеше, бу телеграммаларын Душан карт алып кайттымы? Һич югында җыелышка алып кайтып өлгерим дип, халык арасында укысыннар дип, атны гел камчылап кайттым ди. Безнең акчакап бераз гына соңлады. Кайфы бик курылган. Соңлы шабанда тора ул. Төшсен атыннан монда чакыр үзе. Хәзер чакыр. Кайсы Душан турында сүз бар? Колхозның хат ташучысы Алтынай Сөләйманова. Сез әллә Душан картны беләсезме? Беләмме? Дисезме? Onu tutkарлыйсы юк. Бик инде кирәкле булса, соңыннан картлар белән утыра. Siz әле белмисез безнең Душанны. Ул шул закон кешесе. Эшен эшләп бетермичә уңга да сулга да борылмасын. Шулай. Бик сәер кеше. Сугыштан соң госпитальдән чыга да, шунда эшегә китте. Украинада була бу хәл. Кайткан әле ни бары 5 ел. Туган илемдә кайтып үләрмен ди. Бүтән гомерем шулай ялгыз яшәде. Шулай да хәзерге сәйбәт була иде. Ярар, әллә кая китмәс әле. Иптәшләр, әгәр хәтерләсәгез, сез кайчандыр шул Дуйшан мәктәбендә укыган кешеләр бит. Үзе баксаң, күрсәң, әлифбадагы барлык хәрефләрне дә белеп бетерми. Шунлап та шулай. Әлифне таяк дип тә белми. Нәрсә? Сөйләп торасың да юк. Нәрсәләр генә уйлап чыгармый иде ул Дуйшан. Без аны шунлап торып Кешеләр күз алдында үсәләр. Академик Алтынайны бөтен ил белә.
Bizning barımızda diyerlik urta bilimli. Ana bugün avlumuzda nindi mektep açıp jiberdik. Şul üzegine de turmuşnun ne kadar üzgergenin anlatmayımını. Şulay bulaş. Aydagiz avuldaşlar, bizning ullarımız, kızlarımız, zamanımızın aldığını kişileri bulsun için bakal küter. Barысы da şotlanıp şovlaştılar, birden rövüşte toz küterdiler. Bari tek Altınay Süleymanovna nersedendir uyalganday kızardı. Ул bir neçe tapqır saatine qarab qo'ydi. Ondan qonaqlar bilan birga uramga chiqqach, men uning ariq yonina bosib, bek jintiklab qalqu boshina, ko'zga jilda chayqalib turgan to'pillarga qarab turib qo'ydim. Shunda men Altınay Süleymanovna yonina keldim. Hazır olar, yaprakların kıyalar. Siz ul topillarını yasın, yaprak yorgan şokta kursagiz idi. Men de şol turda o'ylayman. Her bir canlı aybirinin öz yazı, öz kizi bular. Altınay, ул topillarga nechikdir xotin qizlarga gina xos bo'lgancha zo'r sog'ish bilan qaray. Shunda men qarshimda akademik Süleymanovani tugil, shodliqda da, hasratda da eshkirsiz sof bo'lib qola turgan g'odiy ovul xotini ko'rganday bo'ldim. Ko'rasin, bu zo'r o'qimishli xotin o'zining yiroqda qolgan yoshlik yillarini esga tushirdi bo'lsa kerak. Ул topillarga qarab narsadir aytirga tiladi oxiri, lekin bo'yindan kiri qo'yib, keskin harakat bilan qo'lindagi ko'zligini kiyib qo'ydi. Moskva poyezdi birdan 11da o'za bo'g'ay. Ayye, tungun birda. Olaysa, menga jeniga vaqt. Nishvoda keladimi Altınay Süleymanovna? Siz bunda bir necha kun turamali degan edingiz bit. Xalq sizni chivarmas. Yo'q, mening kechirga yaramay turgan ishlarim bor. Men hozir ketarga tiyir. Olmaz mıken şulay ha? Siz nerse indi Altınay Süleymanovna? Bana yılda sırasalar nerse diyermin indi men. Şul kadar ezirlenip de bolsunda bulanlaştırgan edip bit. Gafur etiniz meni hürmetli yaktaşlarım. Kola almayayım. Ötünmezde. İkinci vakit. Hiç bundan ikinci tapır koyşan gilesiz ilacıp buyur. Belki yazın bulur. Kararıp selamda. Yazar mı? Altınay Süleymanovna, sizning narsaga kayfingiz ketdi oxiri. Balki biz sizni o'pkalayotganmizdir. Yo'qmi silemeyiz. Bulay o'ylaw iyat tugilmi? Kimga o'pkalayim demayman. O'zime o'pkalasamgina endi. Ayya, o'zime o'zim o'pkalay olam. Yari, hozirga sog' bo'lasiz. Xushsiz yaqtashlarim. Altınay Süleymanovna şulay etib ketib bordi. Men de shaharga qaytdim, ham kutmaganda Süleymanovdan xat oldim. Xatda bulay deb yozilgan edi. Ahamiyatli ham kechiktirsiz ishlarim bek ko'p bo'lsa-da, men sizga shusha xatni yozarga bo'ldim. Agar men yozgan narsalar sizga qiziqli bo'lib tuyulsa, shusha men siylagan so'zlarni kishilarga yetkazib turunda o'ylab qaravozni o'tinam. Menimcha bu tarix bizning ovuldoshlarga gina tugil, barliq kishilar uchun, bigrakda yoshlar uchun ibratli. Bek ko'p o'ylanuvlardan so'ng
Мин әнә шундый фикергә килдем. Бу минем кешеләргә чын күңелдән әйтәсе килгән сүзем. Һәм мин алар алдында үз бурычымны үтәргә тиешмен. Бу турыда күбрәк кеше белгән саен, мине виждан газабы шул кадәр азрак газаплар. Мине уңайсыз хәлгә куярмын дип курыкмагыз. Бер нәрсәне дә яшермәгез. Алтынай Сөләйманова. Мин берничә көн шушы хат тәэсиреннән айный алмый йөрдем. Һәм барысы турында да Алтынай Сөләйманованың үз теленнән сөйләтүдән дә яхшырак ысул тапмадым. Чағында 14 яшьлек кыз иде. Һәм әтием белән туган абыем да яши иде. Әнием дә юк иде бу чакта. Бүгенгедәй хәтеремдә 1923 елның көзендә безнең авылга солдат шинели кигән бер егет кайтты. Казна киеме кигән кеше килеп чыгу безнең авыл өчен зур вакыйга иде ул. Баштан армиядә командир булган, шуңа күрә авылда да бер начальник булыр дип сөйләделәр. Соңыннан аның бөтенләй командир булмаганлыгы, үзе безнең авыл кешесе икәнлеге һәм безгә мәктәп ачып балаларны укытырга тиешлеге билгеле булды. Кемнәрдер моңа ышанды, кемнәрдер хатын-кыз кыйбат итеп санады. Һәм гомумән мәктәп турында онытылган да булыр иде. Ләкин Җыелыш икән ул тагын. Җыен юк бар белән эштән аералар. Мәктәп ачалар диме? Инде мәктәп. Алайса барырга кирәк. Безне караңгылыкта тоттылар. Хәзер үзебез яулап алган иминлекне сакларга гына түгел, үстерергә кирәк. Мин белән хәзер хуҗалар түгел, үзебез идарә итәчәкбез. Улар барсы да киләчәк өчен, безнең балаларыбыз өчен мин аларны укытачакмын. Караны, элек балаларны муллалар, хәлфәләр укыта торган иде. Мин бит синең әтиеңне бик яхшы беләм, бер җәбә хәер бәндә иде. Әйдә Аллаһ хакы өчен, кайрада мулла булып өлгердек син. Мин мулла түгел аксакал, мин комсомол. Балаларны хәзер муллалар түгел, укытучылар укытачак. Белемне мин армиядә чакталдым. Аңчыл азрак укыган идем. Менә нинди мулла мин. Шул, комсомол мине сезнең балаларны укытырга дип җибәрде. Моның өчен нинди дә булса бер коралты кирәк. Мин сезнең ярдәм белән мәктәпне әнә шул калку башындагы атабзарында урнаштырырга уйлыйм. Моңа нәрсә диярсез, авылдашлар? Туктане, уйларга ирек бе. Эшләмәкче булау. Син егет сабри, игелек әйтәле. Нәрсәгә ул безгә мәктәп? Ничегә нәрсәгә? Үз башыгызга бәләгәме? Бит борын-борында крестьян хезмәте белән яшәгән кешеләр. Без әнә шул китмәлебез суйнап, балаларыбызда шулай яшиләр. Шәйтаныма ул захилем дигәннәр. Siz балаларыгызның укуына каршымыни? Siz шулай ук яктылыкка каршымыни? Әгәр каршы булса, көчләп мәгълүмат тәкъсир лазыммыни? Заманнар, без хәзер ирекле халык,
Ничек тілейміз солай ішкелес. Демек, алайса сіз мына bu Совет mührі басылған балаларды оқытырға деген қағазға қарсы келесіз. Sizге жеріне суны кім берді? Кім азатлық яулады, я? Кім Совет власты закондарына қарсы келе? Кім? Жауап беріңіз. Біз фақирлер, бізді бүтін ғұмырыбыз бойына таптап изіп, масқаралап келділер. Біз қараңғылықта яшадық. Қазір Совет власты біздің яқтылық күру бізні, оқырға язарға үйрену бізні тілей. Мұның үшін балалар бізні оқытырға керек. Ярый алайса, оқып, өзің бик тілегеш. Бізге нәрсе? Біз законға қаршы түгел. Менің балаларым жоқ. Amma мен sizden yardım ettiğinizi ötünəm. Bizge bayının tağ başındağı atapzarını düzeltirge gerek. Siplerge, iniş arkalı köpür salırga, mektepke utan getirtirge gerek. Tanıgı, bir grep yılgır bulup çıktım sen. Sabret, mene sen bütün oğulmak ıskırasın. Mektep aşamlısın. Üstüge karasan, tuğunumda, altında yok. Uçtuğuna kadar gine musulan zihinde yok. Yurtumda tirliklik eserinde görünmüyor. Şulay bunga işi gitip sen gün kurga uylisın tuz kişi. Şit kütüden bile kurlamasan, lakin adi kütüleri yok bizde. Kütü bunlarla tollarda. Nişikte yaşarmın. Hükümetten hizmet hak alırmın. Hasta işlerine bundan şu kadar. Ne dişi? Densulayın ne? Bana kadar anlaşıldı. Sen yiğit uz işini uzun işle. Aksa tülesinler, şunlar balalar okup, ondan da aksa çıkarır. Bizi tırışıkta kaldır. Bizim uz meşakkatimizde Allah'a şükür bu Allah'ın. Bana saraydan. Sen altın ay işçisin bunda. Esa uzunu açtım. Aralı yigir tizdiregiga. Buna bir tumala var. Onlarga kadar yığış kayri başladılar. Cemaatlar kuşlarız. Cemaat. Sürüncüden tutarız. Tutmak elini bir cemaat. Cemaat. Lakin kişiler tuttamadılar. Шул көннән башлап, кара шинель кигән Юшан һәр иртәне сукмак буйлап ялгыз гына калку башына ташландык ат абзарына күтәрелә. Кич булгач кына ул авылга төшә. Бер вакыт капчык тутырып тизәк җыеп кайтып килгәндә, без аның янына ат абзарына кирип чыктык. Монда кагылуыгыз бик әйбәт булган кызлар. Бу мәктәптә сез укыйсыз бит. Ул инде бөтенләй әзер диярлек. Менә әле генә бер пишмакка мисмак нәрсә салып бетердем. Хәтта түбәдән морҗасында чыгардым инде. Әнә, күрәсезме? Хәзер кышка ягулы хәзерлесе генә калды инде. Зарар юк, тирәгендә кырсары күп. Әйдәнгә күп итеп салам җибәрбез дә, укуны башлап җибәрбез. Ничек соң? Укыйсыгыз киләме? Мәктәпкә йөрисезме? Сиңдә җибәрсә, җирлидем лә ул. Нишләп җибәрмәсен ди? Әлбәттә җибәрер. Синең исемең кем соң? Алтынай. Алтынай? Бик матур исем. Ә кем кызы соң син? Ятим ул агасында тора. Шулаймыни? Алтынай, син башка балаларда мәктәпкә алып ярыймы? Сез дә килгез кызлар. Ярый. Мине абый дип йөртерсез. Мәктәпне карыйсыгыз киләме? Кирегез, уялып тормагыз. Юк, без китик инде. Безне өйдә көтә торганнардыр абый. Ярый, алайса кайтыгыз. Соңыннан укырга килгәч күрәсез. Мин караңгы булганчы тагын бер тапкыр Кырсарыга барып килим әле. Хушыгыз кызлар. Хушыгыз абый. Инде ягымда абый. Бик әйбәт абый, иеме? Әйдәгез киттек инде. Әйдә. Туктагыз кызлар. Әйдәгез титәкләрне мәктәпкә бушатабыз. Кышка ягулык күбрәк булыр. Әйдә буш кул белән кайтабызмы? Кара син, нинди акыллы баш. Әле соң түгел. Барабыз да тагын җыеп кайтабыз. Юк инде.
Сыңа қалабыз. Идары шырлар, қараңғы түшкенше қайтық қызлар. Шулай деңіз. Бұл абайға нендей де болса бір жақшылық іштерге керек бет енді. Кімге? Мен үшін? Яғымлы елмайуы. Бізде ашанышы үшін. Әлі хәзірге қадар аңлай алмайым. Мұндай ішке мені нәрсе мәжбүр еткендір. Ләкин шунысын яқшы білем. Минем шын язмышым, өзінің барлық шатлықлары һәм ғазаплары білән, минем бүтін тұрмышым, нәқ әне шул көннән, шул бір қапшық тизәктән башланды. Мин мұны шуның үшін әйтәм. Чөнки нәқ әне шул көнне мин гомеремдә беренче тапкыр җәзалауларыннан да курыкмыйча үзем кирәк дип санаган эшне эшләдем. Мин шатлыгымнан үз-үземне белешмичә караңгы төндә генә өйгә кайтып кердем. Кайда югалып йөрдең син? Басуда. Нинди тиенче ул кулыңда? Тизәк. Көне буе чиганың бары шул гынамы? Дәшмә! Кайда сирәлеп йөргәнеңне белмәс дип уйладың әллә? Ух, син шакшы хәсәрәт! Нинди шайтан котыртты мәктәпкә барга? Нигә дип бекмәдең син шул мәктәбеңдә? Үксез бузау асрасаң, авызың бурның май итәр, үксез бала асрасаң, авызың бурның кан итәр. Бүре баласы никадәр туйдырсаң да урманга карый бирәр. Әнә, кешеләрнең балалары йортта ташый, бу йортта ташый. Тукта инде. Мин сиңа күрсәтермен әле. Мәктәбеңнең янына барып кара. Сиракларыңны бәреп сындырмам. Мин сиңа төшерермен синең мәктәбеңне. Бар, баланы кара. Yılama, sanmıyorsun göz yaşlarına. Yengem kıynağından tügül, yok. Min andı kıynağlarga koyupkendim. Min şuna yıladım. Çünkü min yengemnin mektepke jibermeyeceğini anladım. Bundan sonra 2 gün vakit öttü. Karal Altınay, kemanda. Karap tırası yok ana. Duşanım. Yurttan yurtqa kirip balalarını mektepke jinap yerik koturtup. İlişkini bitlep koy Altınay. Sen nerse? Şukraklandın mı elle? Sen koytalar bir dikle. Niye? Amına şuna. Bunda birlik olmagan ona. Tizire. Emsiz kuydalar. Nisal. Emsiz. Allah yardım etsin. Allah yardım etmese biz bütün kütüğümüz bile yardım eteriz. Ana biz ne kadar? Bir kiregiz var idi. Oturga ruhsat ver. Mine şulay. Bugün biz mektepte okular başlayız. Sizning qizig'izga necha yosh? Men aytam, qizig'izga necha yosh deb. Altınay. Altınay aqllim, necha yosh sen? Menga tezden. Senga nega bilga kerak ana? Nindi tekshirishga kelgan? Аңарда o'quv qayg'isi tugul әле. Monday o'ksiz tugul, atisi, anisi tegiz bo'lganlar da o'qimayali. Ana, bir kitu jig'ansing endi. Qo'shularni maktabingga. Amında tiqishqinab girma. O'ylab qarag'iz, narsa сөйлейсіз. Yetim bo'lganni o'g'il g'ayblimini. Alla yetim bola o'qimasin degan zakon bormi? Sening zakonlaringda mening ishim yo'q. O'z zakonim. Meni yaratma. Bizda zakonlar birgina. Bu sovet vlasti zakonlari. Agar bu qiz sizga kerak bo'lmasa, u bizga kerak. Sovet vlastina kerak. Bizga qarshi kelsangiz, biligiz ana, yaxshi bo'lmas. Qo'yan kelgan noshanliksan seni. Seningcha, ana kim xo'ja bo'lirga teyish? Ana kim oshata? Kim ishirta? Allasimi? So'qboy o'g'il sima-ku. Ay, yigit. Sen kim bilan сөйләшәсең? Sen onun xotin qiz ekanini ko'rmaysingmi? Sen xotin qachondan beri uyda bosh bo'lib ketding hali? Qachondan beri deymen? Bar narsada o'zing shashli boshlading. Ozroq lig'irtab ko'proq ish ishla. Bar ishingda bo'l. Ochliq chestar. Sen Toshtanbek o'g'li, qizingni o'zing bilan ol. Tilasang o'qib, tilasang qizdirib osha. Shulaymi yani? Ol maktabda firalib yursin ekan, ha? Ayda xo'jalikda kim ishlar? Barishini da menmi? Aytdimmi? Bitti.
Сен нәрсе қиқыл дейсің, тентек қызы. Қыз болып отырып қалуыңны ойламайсың? Юнны кішілерінің сендей қызлары көптен кеуге шықтылар енді. Сен, тоқта, сабыр ет. Мен сені егенермін әлі. Кетердім, тоқта. Сіз кетіңіз мұнан. Менә шулай итеп, миңа беренче тапкыр мәктәпкә бару насип булды. Шул көннән башлап, һәр иртәне Дюшан безне йорттан-йортка җыеп йөри башлады. Мин балалар сезне укырга да, санарга да өйрәтермен. Хәрефләрнең саннарны ничек язарга икәнен күрсәтермен. Үзем белгән бар нәрсәгә өйрәтермен. Алтынай, һәр көнгә берәр дәфтәр, карандаш, язу такталарын өләшеп чык. Ярый. Язарга уңай булсын өчен, кара такталарыгызны тезләрегезгә куеп өйрәнегез. Булдымы? Булды. Дюшанның укучылар арасында мин иң өлкәне идем. Бәлки, шуңа күрә дә башкалардан яхшырак укыганмындыр. Hayır, алай дип тә булмый. Укытучының һәрбер сүзе, ул күрсәткән һәрбер хәреф минем өчен изге иде. Минем өчен дөньяда Дюшан укыткан нәрсәләрне аңлау, төшенүдән дә әһәмиятлерәк нәрсә юк. Минем каршымда Дюшаннан да акыллырак һәм укымышлырак кеше юк иде. Хәзер уйлыйм да, гаҗәпкә калам. Үзе дә иҗекләп кенә укый ала торган аз белемле бу егетнең үз кул астында бер генә дәреслеге дә булмаган хәлдә. Шундый чын-чыннан бик эшкә тотынырга ничек батырлыгы җитте икән дим. Инде ата-бабалары җиде буынга кадәр надан булып килгән балаларны укытырга алыну бигрәк тә җаваплы. Ул үзе дә белми торып зур батырлык эшләгән. Хәзер бу турыда искә төшергән чакларда, буларның барысы да нәкъ шулай булганлыгына хәтта шунысы да килми. Кыш якынлаша башлады. Беренче кар яуганчы, без елганы кичеп йөри идек. Аннан елганы чыгу кыенлашты. Бозлы су аякларны куырып алгандай итә иде. Бигрәк тә нәниләр газапланалар. Хәтта аларның күзләренә яшь килә иде. Шуннан соң Дюшан аларны берәм-берәм үзе күтәреп чыгара башлады. Ой, безнең арттан атканланган кешеләр куат. Җилсеннәр, зарар юк. Артка борылып карамагыз. Тыныч булыгыз. Берсе аркасына, икенчесе куллар күтәреп баша. Баграп калай киткән икән. Элегрәк белмәдем. Икенче хатынлыкка менә кем наласы калган икән. Сезнең урында мин килмәсә елар идем. Кызым, нишләп булалай? Сезгә бергә җилеп таштан аша ике агач ташлау берни түгел. Шулай итеп балаларга күпердә әзер булыр иде. Синең күпереңдә ни файда бар? Аллага шөкер. Күперебез үзебез белән. Без дә чыгалабыз. Дүйшан, сәер кешесе минем, сәер кеше. Әгәр синең бик күпер төзисең килә икән, төзәнә үз ирек белән. Булмаса, куып тора күзләр киләр, Дюшан никадәр генә тырышса да, елга аша басма салыр өчен агач таба алмады. Бер вакыт мәктәптән кайтышлый, кечкенәләрне елга аша чыгаргач, без Дюшан белән яр буенда калдык. Һәм аякларны чылатмас өчен ташлар, кәзләр иеп, басма ясарга булдык. Бу көн инде кар төшкән. Су гаять дәрәҗәдә салкын иде. Хәзер күз алдыма китерә алмыйм. Дюшан ничек түзгәндер? Ул бит яланаяк килеш туктаусыз эшләде. Мин кичкә генә атлыйм. Су төбендә утлы күмерләр сибелгән кебек иде. Менә елга уртасында минем батырларны күзән җыра башлады. Һәм мин бөгелеп төштем. Нәрсә булды сиңа, Алтынай? Әйдә тизрәк ярга чыгыйк. Син бит бөтенләй туңгансың. Нигә син аны миңа әйтмәдең? Кулларыңа кара инде, бөтенләй зәп-зәңгәр булганнар. Алтынай акыллы. Шушында гына утыр җылын. Өстеңә менә минем шинельне сал. Менә шулай. Мин үзем генә дә булдырам. Хәзер күп калмады инде.
Бетерербез дә өйгә кайтырбыз. Синең муйныңа ташланып, кысып кочаклап, кулайма пышылдап кына дөньядагы иң әйбәт сүзләрне әйтә алсам икән. Я Ходаем, аны минем бер туган абыем итсәң икән. Менә бетте дә. Я ничек? Минем нәни булышым? Җылындым. Әйе, җылындым. Рәхмәт абый. Я, киттек. Киттек. Алтынай, теге вакытта мәктәптә тизәкне син калдырган идеңме? Әйе, абый. Шулайдыр дип уйлаган идем аны. Ничек? Сез әле аны онытмадыгызмы, укытучы абый? Саф чишмәм син минем. Сәләтең дә бик әйбәт синең. Сине зур шәһәргә җибәрергә иде. Зур галим, чын кеше булыр идең син анда. Ул зур ашкынулы хәрәкәт белән алга таба атлады. Һәм ул әле дә шулай минем күз алдымда. Кулларын баш артына куйган да, хыял белән балкыган күзләрен еракка, болытларга төбәгән килеш басып тора сымак. Нәрсә турында уйлады икән бу чагында? Бәлки чыннан да үзенең хыялында мине зур шәһәргә укырга җибәргәндер. Ә мин ул минутта Дюшанның шинеленә уралган хәлдә, аның колагына гына дөньядагы иң яхшы сүзләрне генә пышылдасак икән дип уйлыйдым. Мөгаен, без барыбыз да ул чакта үзебезнең укытучыбызны, аның кешелеклеге өчен, аның изге ниятләре безнең киләчәгебез турында кайгырту өчен яратканбыздыр. Без әле балалар гына булсак та, минем уйлавымча, ул чакта ук моны аңлый идек инде. Юкса, безне һәр көнне җилдән тыныбыз кысылган хәлдә зур кертләргә бата-бата шундый ерактагы текә калкылыкка менәргә нәрсә мәҗбүр итә алыр иде икән? Мин бүген волоска китәм. Анда партияга керер өчен барам. 3 көннән әйләнеп кайтырмын. Ой, укытучы абый, шушында буранда тынапсыз бер юка шинелдән генә барасызмы? Борчылмагыз, балалар. Мине көтегез. Хушыгыз. Мин кичергән ул 3 көн кышның барлык көннәреннән дә салкынрак булгандыр дисәм, хата булмас. Әйтерсеңле табигатьнең ниндидер куәтле кешеләре безнең бу дөньядан киткән бөек кешебезнең урынын тулыландырырга тырыша иде. Үзендә туктаусыз җил улый, кар өермәләре бөтерелә, салкыннан агачлар шартлый. Табигать үзенә тынычлык таба алмый. Анда-монда сугыла, сыкрап җиргә бәргән. Таулар астында, түбән езгән болытлар арасында чак кына каралып күренгән безнең авыл тынып калды. Карга күмелгән мөрҗалардан нечкә генә төтеннәр сузыла. Кешеләр иләреннән чыкмыйлар. Шуның өстенә тирә-юньдә бүреләр кудырына. Көндезләрен юлга чыгалар, ә төннәрен авыл янына ук килеп, таңга кадәр йөрәккә шым салып, ачы тавыш белән улыйлар. Дюшан кайтасы көнне мин бөтенләй тынычлыгымны җуйдым. Үземә урын таба алмадым. Йөрәк нидер сизенгәндәй еш-еш тибә иде. Мин әледән-әле урамга йөгереп чыгам. Кар баскан далага күз салам.
Син нәрсә башыңа суккан мәчедә ярлы бирле йөрисең? Ишеккә таңгылык бирәсеңме бүген юкмы? Утыр әле урыныңа. Җиберләргә тотын әле. Ишектән йөреп балаларыңны туңдырып бетерде. Тагын бер генә тапкыр чыгып кара. Нәрсә басып торасың? Кемгә әйтәм мин? Хәшәрәт! Ни булды сиңа бүген? Кулларың агачта ясалганмы әллә? Дебек мисең дә ичмасам. Бар әле алайса, сайкыл каршыкка капшыкларны илтеп кайт. Укытучыңны да шунда күрерсең. Иртәгә илтер, күрмисеңме нинди буран? Юк, мин бүген хәзер үк барам. Тәмам җилегемә тиде ул бүген минем. Тәмам туйдырды. Ачлык елдагы алабута кебек. Атлар ачуланмаса, шунда кунып кайт. Бар, күз алдымдан югал. Юша, синме? Алтынlar? Gel kızım gel. Ни булды сиңа? Ни эшләп алай йөрдең? Берәр бәла каза килеп чыктым әллә кызым? Юк, булай гына. Менә капчык китердем. Мин бүген сездә кунып калсам, ачуланмассыз микән? Кал, җибәртегем. Кал. Уф, юнсыз кызый. Котымны алдың. Нишләптер күздән биле күренгән юк. Утыр янына балам. Утыр. Мин бүген волосқа китәм. Анда партияга керүчем барам. 3 көндән әйләнеп кайтырмын. Оюкты чабыйм. Шушында чыбыранда тынапсыз бер юхашын идәнгә барасызмы? Борчылмагыз, балалар. Мине көтегез. Хушыгыз. Мин кичергән ул 3 көн кышның барлык көннәреннән дә салкынрак булгандыр дисәм, хата булмас. Әйтерсең лә табигатьнең ниндидер куәтле кешеләре безнең бу дөньядан киткән бөек кешебезнең урынын тулландырырга тырыша иде. Үзендә туктаусыз җил улый, кар ирмәләр бетерелә, салкыннан агачлар шартлый, табигать үзенә тынычлык таба алмый. Анда-монда сугыла, сыкрап җиргә бәргән. Таулар астында, түбән йөзгән болытлар арасында чагык кына каралып күренгән безнең авыл тынып калды. Карга күмелгән мөрҗалардан нечкә генә төтеннәр сузыла. Кешеләр иләреннән чыкмыйлар. Шуның өстенә тирә-юньдә бүреләр кудырына. Көндезләрен юлга чыгалар, ә төннәрен авыл янына ук килеп, таңга кадәр йөрәккә шым салып, ачы тавыш белән улыйлар. Юшан кайтасы көнне мин бөтенләй тынычлыгымны җуйдым. Үземә урын таба алмадым. Йөрәк нидер сизенгәндәй еш-еш тибә иде. Мин әледән-әле урамга йөгереп чыгам. Кар баскан далага күз салам. Син нәрсә башыңа суккан мәчедә ярлы бирле йөрисең? Ишеккә таңгылык бирәсеңме бүген юкмы? Утыр әле урыныңа. Җиберләргә тотын әле. Ишектән йөреп балаларыңны туңдырып бетерде. Тагын бер генә тапкыр чыгып кара. Нәрсә басып торасың? Кемгә әйтәм мин? Хәшәрәт! Ни булды сиңа бүген? Кулларың агачта ясалганмы әллә? Дебек мисең дә ичмасам. Бар әле алайса, сайкыл каршыкка капшыкларны илтеп кайт.
Укытучыңны да шунда күрерсең. Иртәгә итер, күрмисеңме инде буран? Юк, мин бүген хәзер барам. Тәмам җилегемә тиде ул бүген минем. Тәмам туйдырды. Ачлык елдагы алабута кебек. Атлар ачуланмаса, шунда кунып кайт. Бар, күз алдымдан югал. Yuşak, sinne. Altılar. Gel kızım gel. Ne buldu sana? Ne işlep alay yürürdün? Birer bela kaza kilip çıktım elle kızım. Yok, bulay gına. Mine kapşı getirdim. Men bugün sizde konup kalsam aşılanmazsın mıyken? Kalışıp börtügüm. Kal. Of yünsiz kızı. Kutum ne oldun? Nişleptir bizden birlik görüngenin yok. Otur yanına balam. Otur. Senin karşık nersen var? Cılıtıp bir sila kızımızını. Cılın. Düşkan da zaklamay kaytıp jiten. Kupten ide bulurga kire gideyim dana. Yarar, kaytıp jiter hele. Bizim at ige jehetirep kaytışan o. Ama kayttı bu gay. Yok iken şu. Koyalı karşık şunu. Kayta da kaytmayımış. Yuralarını bir şekle koyup dur. Sunmayın be. Kaytmaz ol bugün. Neşemdiklerinin işi biterdi mi niye olarını? Tutkarlaganlardır. Yoksa elle kaşan iler bulur edildi. Onun sağlığı dürere bir. Şırnap da. Kaytsa kaytıp jiter iyiliğinde. Kaytmalıdır. Benim kapni halikanin da. Boşka bit bir uç pişerde sıra bal almaysan. Solunu akşa tutup izlesen de tavuk bulmayı. Kartanbay yattı, hem yukarı da gitti. Tek onun sözleri beni tanışlandıra almadı. Ona okutuşum bugün, mene hazır koydup düşerge kıyıldı. Men haman onun turunda uylandı. Onu yolda, kar kırklar arasında edip göz aldıma getirdim. Bilmeyim, köp mü yıklaganımdır. Lakin kinet, nerseler beni tırgıtırıga mecbur etti. Buri, saygılar iştesin mi? Ey kızım, birey güne de tügül, köpe olar. Kart deyip, kart dur hele. Rəsələr var. Onlar kaydadır yakındağına, ağız şidinde. Buran o kire tügül müsün? Yok açık, burağına tügül bu. Kimdedir kuvalar alar. Köşene mi, atlı mı şunla olmaksınlar. İştesin mi? Xuda saklasın. Dükşen bulatırmasın. O bir de seni devam oynattırmayın. Şimdi tintek şimdi. Kaydan eminim tuğunum kayda. Tuğunum ne bilir? Yandır kaçak. Soğuk tizirek bu gidi. Tizirek vur Allah'a kışın candır gibi. Komşittiler nağletler. Bakınmalar. Aşırı bildiren Mahmut'tan biri gel. Sarı kırmağa izgi Mahmut'un canını saklasın. Şimdi bu düşman. Baş dizire işkine. Mahmut'tan biri gel. Mıltık yok, sen dersen kaya varasın. Kır neyde, kır. Dayak biri gel. Kaya varmaksa bulasın. Yok, hızıysa çakla. Bir kayla varmışsın. Otur. Oy Allah, iserlikken düşün. İsen balak. Ölgürep bulmadı. Kaytıp jettim diye kovup jettiler. At endi yolda oğargan edi. Anı burular kovup yandırdılar. Avılga kelip жетүүгө кырсылап yıkıldı. Olar şunda atqa taşlandılar. At indi, yarı yani uzun isen kalgansın. Uzun. Yıkılmagan bolsa uzun de ışkındırmaslar ye. Allah'a şükür, işin havıfsız bitken. Hazır şişin. O yanına otur, gel. Birer itiklerini saldırayım, hadi saldır birer itiklerini. Esil karşık, aşını jılıtıp gittir. Var. Utqa yakınırak otur oğlum, utqa yakınırak otur. Mine şulay. Ya yarar, bulası iş bulgan bitken. Enişler sen şulay sonlap yola çıktın. Волос комитетінде отырып шулай ұзаққа созылды Қараке.
Юлга төнгә каршы чыкмасаң, икенче көнне иртән чыккан булсаң, сине бит берәү дә мылтык белән кумагандыр. Мин укучыларыма бүген кайтып эшләргә вәгъдә бирдем. Иртәгә иртән дәрескә өлгерәсе бар иш. Кара сине, тиле. Ишетәсеңме каршыклар сәди? Имеш балаларга сүз биргән. Шул юеш борынларга вәгъдә биргән имеш. Әгәр үзеңне бүреләр бутарлап ташласа, нәрсә сөйләгәнеңне башың белән уйлап карыйсыңмы соң син? Бу минем бурычым, минем эшем карака. Сез менә шунысын әйтегез. Гадәттә җәеп йөри торган идем. Ә бу юлы шайтан кытырттымы мине? Сездән ат сорап алдым да бүреләр авызына илтеп тыктым. Сүз аның турында барамыни? Ник җәһәннәмгә алакмый шунда ул куршагы бия? Синең тормышың өчен курбан булсын дип исәплик. Гомер буе атсыз булдым, хәзердә дә үлмәм. Совет власты яшәсә тагын булдырырмын. Дөрес әйтәсең, карт. Тагын булдырырбыз. Нәле улым, аша җылы вакытта. Рәхмәт сезгә. Карап торам да сиңа Җушан улым. Булай син үзең ахмак та түгел, дөресрәге акыллы егет. Шунысын аңламыйм. Шул мәктәп белән, шул сабыйлар белән нәрсә дип газап чигәсең син? Яллан берәрсенә көтүче булып, җылыда киенерсең, тукта булырсың. Мин аңлыйм, карака. Сез миңа бу сүзләрне яхшылык теләүдән әйтәсез. Әгәр мин балаларны тагын да яхшырак укыта алсам, башка бер нәрсә турында да хыялламас идем. Кемдер анда мич артында елый түгелме? Алтынай ул. Боя бик курыккан иде, шуңа җылый торгандыр. Алтынай? Нишләп килгән ул монда? Алтынай, сиңа ни булды? Нәрсәдән шулай курыктың? Ярыймын инде шулай. Зур кыз бит. Яле, кара әле миңа. Җушан абый, укытучым минем. Нәрсә, әллә йөрәге урында купканмы? Яле каршы, бераз өшкерергә төкерергәме? Тизрәк бул инде, тизрәк бул. Кайнар су алып киләле. Барлыйсы бар. Йөрәге урыннан купкан. Белсәләр иде алар. Минем йөрәкнең зур шатлыктан урыннан купканын. Мин ул шатлыкны сөйләп тә әйтеп тә аңлата алмаган булыр идем. Кыш тавылар артына качып китте. Үзенең зәңгәр болытлар төркемен куып, яз килде. Бәлки бу минем яшьлегемнең беренче язы булгандыр. Һәр хәлдә бу яз миңа башкаларына караганда матуррак булып тоелды. Ләкин бер вакытны мин мәктәптән кайткан чакта безнең ишек алдында ике чит ат тора иде. Иярләренә караганда аларның хуҗалары таулардан килгән булырга тиеш. Алар электә базардан кайткандамы яки тегермәнгә баргандамы безгә кирип чыккалыйлар иде. Йөз киләм өстенә җәелгән ак җәймәдә бүкән шикелле бер кызыл битле юан кеше утыра иде. Кызым, кайттыңмы? Кыркым, әйдә сөеклем. Анда казанда аш бар, суынганчы аша бар. Бар. Нәрсә шулай бик тиз озатып җибәрдең, күз тиермә ала. Башта сөйләшергә, киңәшергә кирәк. Мин әйттем, инде артыгын бирә алмыйм. Соң син айнала инде дә кайгырма. Анардан белмәссең. Аның каравы соңыннан күгәрчене кулга төшергәч, миңа рәхмәт әйтеп бетерә алмассың. Ярар. Син дигәч эшләнер. Алтынай кызым, тамагыңны туйдырдыңмы? Ничек инде ул алай тиз генә? Соң син анда ашка кагылмагансың да бит? Ашысын килмешин. Алайса бар. Кунаклар барында бар. Уйлап кер, бар. Мин урамга чыктым. Ләкин миңа җиңәмнең минем белән үзем булай ягымны тотарга маташы ошамады. Күңелемә ниндидер шом төште. Мин ирексездән сагая башладым. Тиздән безгә Сайкул әби килде. Һәм киткәндә идән бик ачуланып чыкты. Ул миңа ничектер моңсу караш ташлагандай тоелды. Аннары ул сүзсез генә китеп тә барды. Мин үземә урын таба алмадым. Нишләп ул миңа шулай карап куйды икән?
Әллә бер нәрсә белән кәйфен җибәрдем. Укытучы абый. Нигә сез бүген шундый караңгы чырайлы? Барысы шулай. Ничек инде барыбыз да? Сез дә, Сайкылай биде. Саф шишмәм минем. Шулай ук берни дә сизенмисеңме? Юк, абыем. Нәрсә булган? Син өйгезгә кайтма. Аңлыйсыңмы? Аңлыйм. Мин үзем синең өчен җавап бирәмен. Туруың хәзергә бездә торасың. Аннан соң минем яннан ерак йөрмәскә тырыш. Син бер дә курыкма, Алтынай. Мин синең янда булганда бер кемнән дә курыкма. Укы, элекчә мәктәпкә йөр, бер нәрсә турында да уйлама. Юкса беләм бит мин синең нинди куркак икәнеңне. Я, көл инде бер. Я, менә шулай. Абый, ишең һәр минутта сезгә килеп, мине китеп алып китү мөмкин бит. Андый хәл булмаячак. Әгәр булса, алар мине теләсә нишләтә алар. Авылда бер кем дә аларга комачаулый алмаячак. Син ул инде бу турда, Алтынай. Хәзер без синең белән бер эш эшләрбез. Менә шулай, бетте. Менә бу кичкенә топылларны мин синең өчен дип алып кайттым. Без аларны синең белән бергә утыртырбыз. Алар үскән, көч чыган вакытта син дә үсәрсең, яхшы кеше булырсың. Синең күңелең яхшы, акылың эзләмичән. Миңа син галим кеше булырсың кебек тоела. Мин моңа ышанам. Менә күрәсең, Җаушан абый әйткән иде диясең. Син әле бик яшь. Менә шушы топыллар кебек чыбык кына. Әйдә, Алтынай. Без аларны үз кулларыбыз белән утыртыйк. Һәм синең бәхтең укудан булсын, яклы йолдызым. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, сез Чыңгыз Айтматовның беренче укытучы исемле романы буенча эшләнгән радиопостановканың беренче өлешен тыңладыгыз. Алып баручы Эльз Гадилов. Рольләрдә Дюшан, Наил Дунаев, авыл совет рәисе Рауил Шарафиев, Алтынай Сөләйманова, Галия Булатова, бала Алтынай, Мәсгуда Хәйруллина. Калган рольләрдә Габдулла Шамуков, Рауза Хәйретдинова, Әсәр Шакиров, Гөлсем Камская, Нәҗип Гайнуллин, Асия Хәйруллина, Асия Мәсәгутова, Зариф Закиров, Мәрьям Сульва, Дилүс Ильясов, Әхтәм Зарипов, Вера Минкина. Режиссеры Әхтәм Зарипов. Редакторы Рыкыя Юнысова. Тапшыруның икенче кисәген 13 сәгать 10 минутта тыңлый аласыз. Казан сөйли. 13 сәгать 10 минут. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Әдәби-драматик тапшыруыбыз дәвам итә. Хәзер без сезне, хөрмәтле радио тыңлаучылар, атаклы кыргыз язучысы Чыңгыз Айтматовның беренче укытучы исемле романы буенча эшләнгән радио тамашаның икенче өлешен тыңларга чакырабыз. Режиссеры Әхтәм Зарипов. Рольләрдә Дюшан, Наил Дунаев, авыл совет рәисе Рауил Шарафиев, Алтынай Сөләйманова, Галия Булатова, бала Алтынай, Мәсгуда Хәйруллина. Калган рольләрдә Габдулла Шамуков, Рауза Хәйретдинова, Әсәр Шакиров, Гөлсем Камская, Нәҗип Гайнуллин, Асия Хәйруллина, Асия Мәсәгутова, Зариф Закиров, Мәрьям Сульва, Дилүс Ильясов, Әхтәм Зарипов, Вера Минкина. Алып баручы Эльз Гадил. Тапшыру магнитофон тасмасына 1963 елның гыйнварында язылган. Мин бүген Волжска китәм. Анда партияга керүчем барам. 3 көннән әйләнеп кайтырмын. Ой, укытучы абыем, шушында эше буранда тынапсыз бер юкашы идән генә барасызмы? Борчылмагыз, балалар. Мине көтегез. Хушыз. Мин кичергән ул 3 көн кышның барлык көннәреннән дә салкынрак булгандыр дисәм, хата булмас. Әйтерсең лә табигатьнең ниндидер куәтле кешеләре безнең бу дөньядан киткән бөек кешебезнең урынын тулыландырырга тырыша иде.
Үзендә туктаусыз җил улый, кар өермәләре бетерелә, салкыннан агачлар шартлый, табигать үзенә тынычлык таба алмый, анда-монда сугыла, сыкрап җиргә бәрә. Таулар астында, түбән езгән болытлар арасында чагык кына каралып күренгән безнең авыл тынып калды. Карга күмелгән морҗалардан нечкә генә төтеннәр сузыла. Кешеләр иләреннән чыкмыйлар. Шуның өстенә тирә-юньдә бүреләр кудырына. Көндезләрен юлга чыгалар, әтеннәрен авыл янына ук килеп, таңга кадәр йөрәккә шым салып, ачы тавыш белән улыйлар. Юшан кайтасы көнне мин бөтенләй тынычлыгымны җуйдым. Үземә урын таба алмадым. Йөрәк нидер сизенгәндәй еш-еш тибә иде. Мин әледән-әле урамга йөгереп чыгам. Кар баскан далага күз салам. Син нәрсә башыңа суккан мәчедәй арлы-бирле йөрисең? Ишеккә тыгылып бирәсеңме бүген юкмы? Утыр әле урыныңа. Җиберләргә тотын әле. Ишектән йөреп балаларымны туңдырып бетерде. Тагын бер генә тапкыр чыгып кара. Нәрсә басып торасың? Кемгә әйтәм мин? Мөхәшәрә! Ни булды сиңа бүген? Кулларың агачта ясалганмы әллә? Дебек мисең дә ичмасам. Бар әле алайса, сайкыл карчыкка капчыкларны илтеп кайт. Укытучыңны да шунда күрерсең. Иртәгә илтер, күрмисеңме нинди буран? Юк, мин бүген хәзер барам. Тәмам җилегемә тиде ул бүген минем. Тәмам туйдырды. Ачлык елдагы алабута кебек. Атлар ачуланмаса, шунда кунып кайт. Бар, күз алдымдан югал. Ни булды сиңа? Нишләп алай йөрдең? Берәр бәла казар килеп чыкты мәллә кызым? Юк, булай гына. Менә капчык китердем. Мин бүген сездә кунып калсам, ачуланмассыз микән? Кал, җибәртегем. Кал. Уф, юнсыз кызый. Котымны алдың. Нишләптер күздән бирле күренгәнең юк. Утыр янына балам. Утыр. Ә синең карчык нәрсәң бар? Җылытып бир, сыйла кызыбызны. Җылын. Душан да закламый кайтып җитәр. Күптән өйдә булырга кирәк иде инде аңа. Ярар, кайтып җитәр әле. Безнең ат игә җәһәтрәк кайтышаны ул. Әнә кайтты бугай. Юк икән шул. Куй әле карчык шуны. Кайта да кайтмый имеш. Юраларыңны бер читкә куеп тор. Соң инде. Кайтмас ул бүген. Нәшәмлекләрнең эше бетәдеме ни аларның? Тоткарлаганнардыр, юкса әллә кайчан илә булыр иде инде. Урын салып бир әле миңа. Чынлап та, кайтса кайтып җитәр иде инде. Кайтмауга. Минем ат ни хәл икән анда? Бушка бит бер уч пешәдә сорап ала алмыйсың. Солыны акча тотып эзләсәң дә табып булмый. Картан бай ятты һәм йокыга да китте. Тик аның сүзләре мине тынычландыра алмады. Миңа укытучым бүген менә хәзер кайтып төшәр кебек тоелды. Мин һаман аның турында уйландым. Аны юлда кар көртләр арасында итеп күз алдыма китердем. Белмим, күпме йоклаганмындыр, ләкин кинәт
Нәрсәләр мине торып утырырга мәҗбүр итте. Бүре, сайкылап ишетәсеңме? Әйе, кызым. Берәү генә дә түгел, күпәү алар. Арт дип, арт тор әле. Нәрсә бар? Алар кайдадыр якында гына, авыз читендә. Буран үкелә түгелме соң? Юк, ачык. Бура гына түгел бу. Кемнедер кулалар алар. Кешенеме, атнымы шылгап алмакчылар. Ишетәсеңме? Хода сакласын. Дүкшан була күрмәсен. Ул бик сені де абайлап тормый. Шундый тинтәк кешене. Кайда минем туным кайда? Тунымны бир. Яндыр кырчык. Суык тизрәк бу инде. Тизрәк бу Аллаһка кышын яндыр ки. Кулым ситтеләр, нәхләтләр. Aşırı bildiler, maldan biri gel. Karasarı izgin ağıttın canını saklasın. Sen mi bu dövüşen? Baş tizrek işine. Maldan biri gel. Mıltık yok, sen dersen kaya varasın. Gir neyde, gir. Dayak biri gel. Kaya varmakşı bulasın. Yok, biz ise çakla. Bir kayala varmışlar. Otur. Oy Allah, isenlik kendimşin. İsen balak. Өлгіріп болмады. Қайтып жеттім дегеш қуып жеттілер. Ат енді юлда оғарған еді. Аны бүлілер қуып яндырдылар. Ауылға келіп жетуге кірісіліп йығылды. Олар шында оғатқа таштандылар. At indi, yarı yani uzun isen kalgansın. Uzun. Yıkılmagan olsa uzun bile ışkındırmaslar iyi. Allah'a şükür, işin havıfsız bitken. Hazır şişin. O yanına otur, gel. Bir eli itiklerini saldırayım, hadi saldır bir etiklerini. Esin koşuk, oşunu jılıtıp gitti. Var. Utqa yakınırak otur oğlum, utqa yakınırak otur. Mine şulay. Ya yarar, bulası iş bulgan bitken. Enişletsin şulay sunlap yola çıktın. Волос комитетінде отырышшылай ұзаққа сузылды қараке. Yolga dönge karşı çıkmasan, ikinci günde irden çıkkan bolsan, seni bit bireule mıltık bile kuvagandır. Мен оқушыларыма бүгін қайтып іштерге уағда бердім. Ертең дәріске үлгіресі бар іш. Kara seni he? Tili. İşitesin mi karşılık verse dey? İmiş balalarga söz bergen. Şul yuvuş burunlarga vada bergen imiş. Eğer özüngni buriler butarlap taşlasa, nerse söylegeningni başın bilen oylap karıysın mısın sen? Bu benim burışım, benim işim қараке. Siz mira şunusunu aytыңыз. Ғаdatта жей бере тұрған едім. Bu yılı şeytan kıtırttı mı beni? Sizden ot sırap aldım da buriler ağzına iltip tıktım. Söz arın turunda var amını. Nik cehennemge Allah'mışında o kurşağı beye. Senin tırmışın için kurban bulsun diye hesaplayın. Ömür boyu atsız buldum, hazırda da ölmem. Sabit bulası yaşasa dağım buldururman. Dürüst eytesin kor. Dağın buldururuz. Nerede oğlum? Oşa жылы vakıtta. Rahmet sizge. Qarab turam da seyga coşan oğlum. Bulay sen özün ahmaktan tüngel, dürüsünege akıllı yigit. Şunusun anlamayım. Şul mektep bile, şul sabilar bile nerse deyip vazap çiğesin. Yallan birerisine kütüşü bulup, Şılıda kiyinirsen, tukta bulursan. Мен аңлайм қараке, сіз мен бұл сөздерді яқшылық тілеуден айтасыз. Әгер мен балаларны тағында яқшырақ оқыта алсам, башқа бір нәрсе турында да қиялламас едім. Кімдір анда мен шартында елай түгіл ме? Алтынай ol. Боя бик қорққан еді, шуңа жылай тұрғанды. Алтынай? Нешлеп келген ол мұнда? Алтынай, сема не болды сен? Нәрседен шулай қорықты? Ялаймын енді шулай. Зор қыз еді етші. Елі, қара әлі меңа. Düşan abi, okutuşum benim. Nerse, ellerine uğrunda tutmam. Yani korşa biraz öşkürürge tükürürge. Tizirek bu günde, tizirek bu. Kaynar su alıp kileli. Varlısı var. Yürek uğrundan kopkan. Bilseler idi alar. Benim yüreknin zor şatlıktan uğrundan kopkanın. Men o şatlıkını silep de eğitip tamda kalbağım bulur idi.
Кыш таулар артына качып китте. Үзенең зәңгәр булытлар төркемен куып, яз килде. Бәлки бу минем яшьлегемнең беренче язы булгандыр. Һәр хәлдә бу яз миңа башкаларына караганда матуррак булып тоелды. Ләкин бер вакытны мин мәктәптән кайткан чакта безнең ишек алдында ике чит ат тора иде. Иярләренә караганда аларның хуҗалары таулардан килгән булырга тиеш. Алар электә базардан кайткандамы яки тегермәнгә баргандамы безгә кирип чыкканлар иде. Йөз киләм өстенә җәелгән ак җәймәдә бүкән шикелле бер кызыл битле юан кеше утыра иде. Кызым, кайттыңмы? Кер, әйдә сөеклем. Анда казанда аш бар, суынганчы аша бар. Бар. Нәрсә шулай бик тиз озатып җибәрдең, күз тиерме, ала? Башта сөйләшергә, киңәшергә кирәк. Мин әйттем, инде артыгын бирә алмыйм. Соң син айналайын burada кайгырма. Анардан белмәссең. Аның каравы соңыннан күгәрченне кулга төшергәч, миңа рәхмәт әйтеп бетә алмассың. Ярар. Сен дигән шашланыр. Алтынай кызым, тамагыңны туйдырдыңмы? Ничек инде ул алай тиз генә? Соң син анда ашка кагылмагансың да бит? Ашысын килмешин. Алайса бар. Кунаклар барында бар. Уйлап кер, бар. Мин урамга чыктым. Ләкин миңа җиңәмнең минем белән үзем булай ягымны тотарга маташу ошамады. Күңелемә ниндидер шом төште. Мин ирексездән сагая башладым. Тиздән безгә Сайкулла бик килде. Һәм киткәндә идән бик ачуланып чыкты. Ул миңа ничектер моңсу караш ташлагандай тоелды. Аннары ул сүзсез генә китеп тә барды. Мин үземә урын таба алмадым. Нишләп ул миңа шулай карап куйды икән? Әллә бер нәрсә белән кәйфен җибәрдем. Укытучы абый. Нигә сез моңа шундый караңгы чырайлы? Барысы шулай. Ничек инде барыбыз да? Сездә, Сайкулла биде. Саф шишмәм минем. Шулай ук бер нидә сизенмисеңме? Юк, абыем. Нәрсә булган? Син егезгә кайтма. Аңлыйсыңмы? Аңлыйм. Мин үзем синең өчен җавап бирәмен. Туруың хәзергә бездә торасың. Аннан соң минем яндан ерак йөрмәскә тырыш. Син бер дә курыкма, Алтынай. Мин синең янда булганда бер кемнән дә курыкма. Укы, элекшә мәктәпкә йөр, бер нәрсә турында да уйлама. Юкса беләм бит мин синең нинди куркак икәнеңне. Я, көл инде бер. Я, менә шулай. Абый, ишең мин һәр минутта сезгә килеп, мине китеп алып китү мөмкин бит. Андый хәл булмаячак. Әгәр булса, алар мине теләсә нишләтә алар. Авылда бер кем дә аны тамашалый алмаячак. Син унт инде бу турда, Алтынай. Хәзер без синең белән бер эш эшләрбез. Менә шулай, бетте. Менә бу кичкенә топылларны мин синең өчен дип алып кайттым. Без аларны синең белән бергә утыртырбыз. Алар үскән, кич чыган вакытта син дә үсәрсең, яхшы кеше булырсың. Синең күңелең яхшы, акылың эзләмичән. Миңа син галим кеше булырсың кебек тоела. Мин моңа ышанам. Менә күрәсең, Җәүшан аби әйткән иде диясең. Син әле бик яшь, менә шушы топыллар кебек чыбык кына. Әйдә, Алтынай, без аларны үз кулларыбыз белән утыртыйк. Һәм синең бәхтең укудан булсын, яклы йолдызым. Кара нинди әйбәт. Хәзер әнә теге чишмәдән арык казыйбыз. Үсеп китсәләр, шундый матур булырлар алар. Алар ике бер туган кебек тау башында басып торырлар. Һәм алар һәр вакытта күз алдында булырлар. Кешеләр аларга карап сокланырлар, шатланырлар. Ул чакта, Алтынай,
Тормыш та бөтенләй башка булыр. Алда яхшы тормыш көтә безне. Укытучы абыйым, шундый булып туганыгыз өчен, дөньяда булганыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Минем сүзне кочаклап үпәсем, назлыйсым, иркәлисем, сөясем килә. Ләкин ул чакта мин бу сүзләрне кычкырып әйтергә кыймадым. Бәлки, бөтен тавышка әйтергә кирәк булгандыр. Ул чакта без аяз күл астында, яшелләнеп килгән язгытаулар арасында басып тора идек. Һәр икебез үз хыялына чумган. Бу минутта мин үземә куркыныч килгәндә бөтенләй оныттым. Әмма ләкин Дюшан үзенә әнә шул турыда уйлый икән. Син алай артык кайгырма, Алтынай. Бер юлын табарбыз. Берсе көнгә мин Волжска барам. Анда синең турыда да әйтермен. Бәлки сине шәһәргә укырга җибәрергә мөмкин булыр. Ничек дип әйтсәгез, шулай эшләрмен, абый. Тик мин анда кайда? Ничек яшәмез? Бары да булыр, Алтынай, бары да. Әгәр кемдә булса син урын бирсә, мин минутында ярдайдым. Сонда китер идем, керендә бар идем. Нәрсә кушсалар, барын да эшләр идем. Игътибар итмә, Алтынай. Үз эшеңне кара. Менә кая килеп уялаган икән ул. Сез нинди йомыш белән? Менә шундый йомыш белән. Анда синең эшең юк. Үзебезнең кызны кияүгә биреп җибәрәм. Син, үксез бузау, киттек. Туктагыз. Биредә укучы балалар гына. Кияүгә бирелеп җиткән кызлар юк монда. Ансы без карап барабыз әле. Эй, ирактар, тотыгыз үзен, кәнтәй кичекне. Нигә ул үзе бармый? Ягыз әле җегетләр. Мин сезгә әйттем бит. Биредә бар укучы балалар гына. Син нәрсә? Оятсыз эт. Шит кызларга үз хатының кебек хуҗа буласың. Алак моннан. Монда керергә сезнең хакыгыз юк. Бу мәктәп. Менә, ул үзе инде күптән аны белән исләшеп өлгергән. Кәнтәй кичекне бушлай ияләндергән. Экрам мин синең мәктәбеңә. Мин сезнең үзегезгә. Мәсин ничек? Кынагыз үзен, кына. Башына кундар. Бүтерегез. Абыем! Сибәлегез абыйны. Кыйнамагыз аны. Менә мин, алдыгыз мине. Укытучыны кыйнамагыз. Үлтерәсез бит. Манна канга баткан бит ул. Алтынай абзый. Кешеләрне чак. Алсыңа. Абыем! Аның кулын сындырдылар. Дюшан сынған кулын күкрәгенә кысып шигеләр, әтегеләр, кытырган үгезләр кебек үкереп, аның өстенә ташландылар. Хәзер аның сакланырга кулы да яраксыз иде. Кытырган җиңгән белән әлеге кызыл битле кеше миңа килеп ябыштылар. Алар минем тылымларны муеныма урап далага сөйрәделәр. Мин бөтен көчемә бармаска тырыштым. Шул чакта канга баткан Дюшанны күреп калдым. Ул хәлсезләнеп салынып төшкән башын күтәрмәкче булды. Әтегеләр аны һаман кыйныйлар да кыйныйлар. Абый! Эшлә кәнтәй! Вакыт җитте сиңа, вакыт җитте. Менә ничек мин сине өйрәнеп аптырам. Укытучыңның да башы бетте хәзер. Demek kırda gitmedin. Atlarga. Алтынай! Туктагыз! Туктагыз, жырткычлар!
Жіберіңіз оны, жіберіңіз! Алтынай! Өттіремін, бұл шайтан. Яғына жігітлер келе барып. Ошабы! Сақлар! Баш! Дашма кәнтай! Meni nişik hem kaya alıp kilgenlerin hiç hatırlamıyorum. Nindidir kiyiz iyi işindegine anıma kildim. Tüy aşıklığında keşke yıldızlar tınışkına jimildiler. Süngen uşak yanında karangı şıraylı kırgan budak gibi yabık kort bir hatın otura. Onun yüzü yer şekilli kara kuşkul. Süngen, salkın gül tüslük gözlerinde bir nindi tıygış atkıları görünmüyor. Bula bit şunday, kişkineden kıyın körüp üsken etler. Yavuz kişiler alarına ne toru kildir şunu bilen başlarını aralar. Әтігілер ақырнап шуңа күнеге. Ләкин оларның қарашыларында шундай үмітсізлік, бош ғамсызлық орнаша. Хатта көруге тән шыбырдап қоя. Мен қарашқы yüzлі хатынның жансыз көзләріне қарадым. Һәм мен инде яшәмим. Кабірдә ятам кебек тойдым үземне. Қара пәри, тұрғыз аны. Тыныштандыр өзіңнің кіндәшіңді, түсіндір өзіні. Жоқса менің үшін бары бір. Оның білін ұзақ сөйлешіп тұрмам. Тез болыңыз, 1 минуттан әйленіп кірірмін. Жеңге, қара үйрексің. Лағнат түсін сиңа. Менің көз яшыма, қаныма тыншық. Шол түнде 15 yaşında şaqta men xotin bo'ldim. Men bu ishlovchining bolalaridan da yaxshiroq edim. Dur deyler sana. Kanım yatma. Bu ses mi ne? Uzanma. Marşılık kursadın faydasız. Kolunu güden. Kadahat. Hazır huzurunu tabarsın. Atla. Ya. İyisen iken uqtuşabıyım. Sinanı yeşil silanını taptagan gibi taptadım. Hala gittim de bilağın edim. Aldıysın. Senin zamanlar uzdu indi. Hazır onun zamanı. Senin şunun bilen işin bitti. Yediklerin beri sana. Hamatlar kalklanırga. Yok. Yok, minarı tırıkçılık sivermeyim. Kanımını kesip yaşayanısının salamdan aldım. Ona timsik kaddenlerimsin. Oğlus kız. Oyak batkan zirler
Қолларын бәләгізді атларға. Абай! Біз сізні қуып жетербіз. Сақлай алмадым мен сені Алтынай. Кешір мені. Ләкин сен ғафу етсең де, мен бір қайшан да мұның үшін өзімді ғафу ете алмам. Мен болыста болдым. Сен оқырға кетесің. Үштесің мені. Тыныштан Алтынай. Кеттік. Мен харап болдым. Mesxareləndim. Düşlediler meni abim. Sen onların barısında unut. Hem bir qaşanda bu turdaysın alma. Бар, елғаға түсіп юынып кел. Мәхси асабын кисәге, жәлләмә. Тілесәң мен шетке кетіп тұрам. Отына шотып алармын. Сен шешініп елғада құйынып шық. Яхшы Уктуш абим. Бұл хурлыклы көннәрнең бардык пычрагын, шакшысын үзеңдән алып китәгәнсең. Мине үзең кебек саф, пак иттерсен. Ни өчен кешеләрнең күз яшьләре үзләр йөргән юлларда, булып үткән истәлек урыннарда сакланмый икән. Әгәр хәзер Җушан белән бергә таулардан игә кайткан сукмакны таба алсам, мин җиргә ятып Җушанның аяк эзләрен үбәр идем. Бу сукмак минем өчен олы юлларның да иң олысы булды. Мин яңадан тормышка кире кайткан. Үз-үземә ышанычым уянган. Яңа өметләргә һәм яктылыкка юл салган ул көн, ул сукмак мәңге изге саналыр. Рәхмәт ул вакыттагы кояшка. Рәхмәт туган җиргә. 2 көннән соң Җушан мине станциягә алып китте. Һәм Ташкент балалар йортына озатты. Мин сине Алтынай бер кыйрда үземнән бер адымда читкә җибәрмәс идем. Ләкин сиңа кымачуларга хакым юк. Син укырга тиеш. Бар син анда. Шулай яхшырак булыр. Бәлки, чын укытучы булырсың. Ул чакта безнең мәктәп искә төшерсең. Бәлки килеп куярсың. Шулай булсын әйдә. Шулай булсын. Менә шул. Хәзер син китәсең. Бәхетле бул Алтынай. Иң мөһиме ук. Ялама Алтынай. Синең белән без утырткан топилларны мин үзем өстәлдем. Һәм зур кеше булып кайткач, син аларның нинди матур булганын күрсең. Уяны, саулашыйк. Сәламәт бул. Хәерле. Саулык кадерлем. Бер нидән курыкма. Кыйватлы. Әйдә утыр. Sağ bulunuz sevgili Uktuşa Bey. Sağ olun. Sağ olun Uktuşa. Sağ olun birinci mektebe. Sağ olun. Anlaşım. Sağ olun. Әйе. Мин Җушан хыялланган зур шәһәрдә, ул сөйләгән якты тәрәзәле зур мәктәпләрдә укыдым. Аннан соң раффак бетердем. Һәм мине Мәскәүгә институтка җибәрделәр. Раффакта укыган чагымда мин укытучыма хат яздым. Аны яратуымны һәм көтүемне әйттем. Ул
миңа җавап бирмәде. Шуның белән безнең язышу үзелде. Минем уйлавымча, ул миннән һәм минем мәхәббәтемнән миңа укырга комачауламас өчен баш тарткандыр. Бәлки, ул хаклы да булгандыр. Бәлки, ни дә булса башка сәбәпләр дә булгандыр. Тик мин ул вакытта никадәр газаплар, уйлар кичердем. Мин үземнең беренче диссертациямны Мәскәүдә якладым. Бу минем өчен бик әһәмиятле, зур җиңү булды. Бу еллар эчендә мин бер дә авылда була алмадым. Аннан сугыш башланып китте. Мәскәүдән Фрунзега эвакуацияләнгән чакта мин укытучым узатып калган станциядә төшеп калдым. Миңа уңай туры килде. Безнең авыл аша совхозга баручы ат очрады. Авылга якынайган чакта мин бик тулкынландым. Мин ерактан гына яңа үзгәргән урамнарга, яңа йортларга һәм бакчаларга карап сыкландым. Аннан элек безнең мәктәп урнашкан калкулыкка карадым. Шунда минем тыным кысылды. Калкулыкта ике зур тополь үсеп утыра иде. Шайкалалар. Һәм мин гомерем буе укытучым дип йөргән кешене беренче тапкыр гади итеп үз исме белән атадым. Авылга кергән чакта мин лаучы егеттән туктауын үтендем һәм арбадан төштем. Хәзер йорттан йортка йөреп, шушындый хәсрәтле көннәрдә танышларымны эзләргә, мине хәтерлисезме дип сорарга мин батырчылык итмәдем. Юшан армияда иде инде. Тагын шунысы, мин җиңгәм белән агам яшәгән җирдә бер вакытта да булмаска дип ант иткән идем. Кешеләргә күп нәрсәне гафу итәргә мөмкин. Ләкин минемчә, мондый явызлык өчен беркемне дә гафу итми. Мин хатта аларга авылга кайтканлыгымны белгертергә дә теләмәдем. Мин юлдан борылып, топыллар янына киттем. Топыллар, сез яшь кенә күгелҗем сабаклы, кечкенә агачлар булып утырган вакытлардан бирле күпме сулар акты. Сезне утырткан, сезне үстергән кеше хыялланган, ул алдан күргән бар нәрсә тормышка ашты. Нигә соң сез шулай моңны шаулыйсыз? Нигә сагышланасыз? Әллә кыш якыная, салкын җилләр сезнең яфракларны эзәр дип зарланасызмы? Әллә сезнең кәүсәләрегезне халык хәсрәте, халык сагышы сызландырамы? Әйе, тагын кыш булачак. Салкыннар да, каты бураннар да булачак. Ләкин бит яз да киләчәк. Мин
көзге яфраклар шаулавын тыңлап, озак басып тордым. Агач төпләреннән аккан арыкны кемдер күптән түгел генә чистарткан. Җирдә тирән, бөтенләй диярлек яңа китмән эзләре калган. Арыкны тутырып аккан чиста саф су чак кына шадраланып тора. Аның өстендә топылларның саргылт яфраклары чайкала. Тау башыннан миңа яңа мәктәпнең буялган түбәсе күренә. Ә безнең мәктәпнең эзе дә калмаган иде инде. Аннан мин юлга төштем һәм ат очратып станциягә киттем. Әйе, сугыш булды. Аннан җиңү килде. Еллар үтте. Узганнар артта калды. Ә киләчәк үзенең зур һәм кечкенә мәшәкатьләре белән һаман алга өндәде. Иргә мин бик соң гына чыктым, ләкин бик яхшы кеше очраттым. Безнең балаларыбыз бар. Семьябыз бик бердәм, дус яши. Мин хәзер философия фәннәре докторы. Бик еш чыгып йөрергә туры килә. Бик күп илләрдә булып кайттым. Ә менә авылда булырга туры килгәне юк иде. Аңа сәбәпләр күп иде әлбәттә, ләкин мин үз-үземне акларга җыенмыйм. Минем авылдашларым белән элемтәне эзүем начар, гафу ителмәслек нәрсә. Ләкин язмышым шулай килеп чыкты инде минем. Мин узганнарымны оныттым түгел, юк, мин аны оныта алмадым. Тик мин ничектер алардан читләштем. Тауларда шундый чишмәләр була. Яңа юл салына. Чишмәгә бара торган сукмак онытыла. Юлчылар су эчәргә дип аның янына сирәгрәк борыла башлыйлар. Чишмә акрынлап бөтнек һәм берлегән белән каплана. Ә соңыннан андый чишмәне читтән күрми дә башлыйсың. Юлчылар бик сирәк кенә эссе көннәрдә олы юлдан борылып, анда үзенең сусавын баса. Көннәрдән бер көнне ниндидер билгесез юлчы әлеге чишмәне эзләп таба. Әрәмәләрне як-якка кайыра да, итеп куя. Күптәннән бирле беркем тарафыннан да булатылмаган искиткеч саф, чиста су аны үзенең тынычлыгы һәм тирәнлеге белән таңга калдыра. Һәм кеше чишмәдә үзендә, кояшны да, күк йөзендә, тауларны да күрә. Кеше шунда мондый урыннарны белмәү генә. Бу турыда иптәшләргә дә сөйләргә кирәк дип куя. Шулай дип уйлый да, икенче очракка кадәр моны оныта. Кай вакыт тормышта да әнә шулай була. Шуңа күрә тормыштыр да инде ул. Мин мондый чишмәләр турында күптән түгел генә авылга кайткач хәтерләдем. Сез, әлбәттә, теге вакытта минем авылдан шулай көтмәгәндә генә китүемә аптырагансыздыр. Хәзер мин сезгә сөйләп биргәннәрне кешеләргә шунда, урында ук сөйләп булмый иде моны. Юк шул. Мин шул кадәр борчылдым, миңа шул кадәр уят булды. Мин хатта үз-үземнән уялдым. Шуңа күрә тизрәк китәргә булдым. Мин Юшан белән очраша алмаячагымны, аның күзләренә карый алмаячагымны аңладым. Миңа тынычланырга, фикерләремне тупларга, юлда авылдашларыма гына түгел, башка бик күп кешеләргә дә сөйләргә теләгән нәрсәләрне яхшылап уйларга кирәк иде. Мин тагын шуның өчен үземне уңайсыз сиздем. Чөнки мәктәпне ачу тантанасында ул һәр төрле ихтирам хөрмәтләрне миңа күрсәтергә түгел иде. Иң хөрмәтле урынга мине утыртырга түгел иде. Моңа барыннан да элек безнең беренче укытучыбыз
Карт Дюшан хаклы иде. Киресенчә булып чыкты. Без бәйрәм өстәл янында утырдык. Бу алтын кеше тизрәк почтаны таратырга ашыкты. Мәктәп ачылуга аның элекке укучыларыннан килгән котлау телеграммаларын китереп җиткерергә ашыкты. Минем авылда була алганым юк иде. Мин Дюшан турында берни дә белмәдем. Һәм вакыт үтү белән аның образы минем өчен тын музейда саклана торган кадерле истәлекле әйбер сымак булып әверелде. Мин әле үземнең укытучым янына кайтырмын. Һәм аның каршында җавап бирермен. Аңардан гафу үтенермен. Мәскәүдән кайтканнан соң мин авылга кайтырга һәм анда авылдашларга яңа мәктәпне Дюшан интернат мәктәбе дип атарга тәкъдим итәргә уйлыйм. Әйе, шушы гади колхозчы хәзерге почтальон исеме белән атарга. Сез дә минем авылдашым буларак, минем тәкъдимемне якларсыз дип ышанам. Мин моны сездән үтенәм. Мәскәүдә хәзер төнге сәгать 2. Мин гостиница балконында басып торам. Иксез-чиксез булып сибелгән Мәскәү утларына карыйм. Һәм ничек итеп авылга кайтачагым, укытучым белән ничек очрашып, аның шал сакалыннан үбәчәгем турында уйлыйм. Hürmetli radyo dinləyicilər, siz Şıngiz Aytmatovның birinci укытучы isimli romanı boyunca işlənген radyo tamaşa dinlediniz. Onun rejissörü Ахтам Зарипов. Rollerini başkardılar Дюшан Nail Dunayev, Ауыл Совет reisi Raul Şarafiyev, Алтынай Süleymanova, Галия Булатова, Бала Алтынай, Мәсғуда Хайруллина. Қалған роллерді Ғабдулла Шамуқов, Рауза Хайреттинова, Әсәр Шакиров, Гүлсім Камская, Нәжип Ғайнуллин, Асия Хайруллина, Асия Мәсәғутова, Зариф Закиров, Мәриям Сульва, Делюс Ильясов, Ахтам Зарипов, Вера Минкина. Алып барушы Эльс Ғаділ. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.